Xayrlı kеш, бүгінгі қонақларымызға қараймызда «Әссәләму алейкум» диясы келе. Өзған тапшырыларының бірсінде ислам банкингі темасын түгелерек ашарға, оның турында фикірләшірге сөз берген едік. Сөзі бізде тұрабыз. Татарстан рәйісі Рөстәм Миннеханов соңғы юламасында ислам банкингі буенча белгечләр әзерләргә кирәклеген дә искә алсак, бүген хәләл тормыш алып баруга шартлар тудыру актуаль юнәлешләрнең берсе икәнен аңлыйбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Қадірлі қонақлар, сіздің қаршыларыңызда бар түймәләр, қызыл ул қаршы болу, яисә зәңгәр килешу, аларға басырға мөмкин. Ислам банкингі темасын біз башлыйга шушы терминнан. Нәрсе ул ислам банкингі, нинди принципларга таяна, Болат әфәнде сезгә бирергә сораулы. Ислам банкинг турында сөйләгәндә, аны күбрәк дөньяви безнең хәзерге гади банкларның ни аермасы бар дигән сорау туа. Банкларның усулларына караганда, принципларына караганда, алар ничек эшлиләр? Алар кешесе акчасы булган кешедән акчаны алып, депозитка акчасы кирәк булган кешеләргә, оешмаларга акчаларын процент белән кредит итеп бирәләр. Шулай бит, араларында калалар, шундый оешмалар. Ислам банкингы принципы шундый ук, ләкин әгәр дә бундай безнең гади банклар мына риба усулында процент итеп акчаны алып, өстеннән акча бирә торган булсалар, бу риба дип атала инде. Риба асылында эшли торган булсалар, ислам банкингдагы оешмалар инде банклар, алар риба дигән нәрсәне бөтенләй кулланмыйлар. Алар бу тыелган нәрсә ислам банкингында. Асылында күп галимләрдә ислам банкы нинди банк дигәндә аңлатып бирәләр. Ул шундый банк үзенең мөгамәләләрендә риба дигән нәрсәне кулланмый торган. Һәм дә башка Коръәндә, шәригатьтә тыелган нәрсәләрдән тыела торган банк дип аңлаталар. Нәрсә хисабына яшисең алайсы? Алар, туктагыз, алар бөтенесе керем керә торган оешмалар. Алар халыктан акчаны алганда партнерлык усулында акчаны алалар. Партнерлык усулында. Аны турысында сөйләшәчәк без алла бирсә. Ә инде тапшырганда акчаны аларның усуллары берничә төрле бар. Беренчесе ул әйберне сатып алып, өстәмә итеп сату. Кирим була, монда да алар өстиләр бит өстенә. Ләкин алар әйберне сатып алалар. Реальный актив диләр инде сатып алганда. Моны сатып өстәп рассрочкага бирәләр. Икенче усул, икенче продукты ул шундый ук партнерлык нигезендә акчаны тапшыралар. Бу күбрәк бизнес белән бәйле инде. Менә шундый усуллары. Шул аермасы шунда. Менә сез партнер дисез, әгәр дә ул эшмәкәрнең эше бармы икән, һәм ул вакытта димәк ул акчаны кайтарга тиеш түгел банкка. Андый хәлләр дә була. Аны кызганычка каршы дип, бизнес шундый нәрсә, бизнес хәтәрсез булмый. Шуның белән Аллаһ хәбәр инде. Аллаһ әкбәр, ләкин банкны сез әгәр дә зур саннарга караганда бер кешенең бизнесы бармаса, башка кешеләрнең бизнесы яхшы бара. Шуның өчен барыбер бу банкта мин тәҗрибә белән әйтәм инде Менә әгәр дә бер кеше белән дә булып чыкса да бер җирдә зыян, ләкин гомумән банкның балансына караганда барыбер ул плюс табыла. Киләнә. Менә без информацион сәбәптән башлыйк әле 1 сентябрьдән Россиянең 4 төбәгендә ислам банкингына кагылышлы эксперимент башланып китте. Ул төбәкләрне әйтеп китергә кирәк: Татарстан, Башкортстан, Чечня һәм Дагыстан. Нинди эксперимент ул, нәрсәдән гыйбарәт, асылы нидә? Ул эксперимент инде безнең получается ул эксперимент ислам банкинги турында бу безнең илдә эксперименталь рәвештә ислам банкингын получается кертеп җибәрү. Но әлеге вакытта менә бу закон ул бик яңа дияргә була, и ул законда правилалар, кагыйдәләр әле язылмаган. То есть ул законда фақат язылган ничек бу закон эченә бу экспериментка ничек кирип була. Шуңа күрә эксперимент та инде. Шуңа күрә эксперимент. Анда нинди финанс продуктлар булачагын, әле ул әйберләр язылмаган, янда просто фақат отсылкалар куелган. Бу әйберләр Кабминда карар ителәчәк, или Центральный банкта карар ителәчәк, шундай әйберләр язылган.
Менә шуннан да әлегә бу нәрсә икәнлеге бик белеп булмый, чөнки практика юк, ләкин перспективаларын фаразларга буладыр. Менә контекстын карасак әлеге сорауның ислам дөньясы белән тагы да тыгыз элемтә, Татарстан Республикасы бигрәк тә безнең перспективалар, менә шушы ислам банкингы белән бәйле перспективалар алда нәрсә күз алдына тота? Шуннан да ул ислам банкын киңрәк карарга кирәк. Менә хәзерге вакытта 136 ил шушы система белән эшләй. Һәм аның якын көнчыгыш илләре һәм дә шуның белән бергә хәтта ислам дөньясыннан ерак тыелган илләр, шул Бөек Британия, Франция, анда шушы система киң җәелеш таба хәзерге көндә. Мин инде Казакъстан турында, үзебезнең Үзбәкстан турында әйтмим, анда чиста безнең үзебезнең бар. Узган ел Сбербанк беренче тапкыр Казанда үзебезнең шушы Россиядә беренче ул эксперимент формасында ачылды, ислам филиалын ачты. Казанда ул хәзер эшләп килә. Һәм менә хәзер инде алар шушы филиалны ачарга җыйналар Башкортстанда. Аннан соң менә 1 сентябрьдәге указ турында рәиснең президентның указы турында әйтелде. Шуннан да анда инде 4 регион алынган. Һәм ул эксперимент 2 елга каралган. 2 елдан соң нәрсә күрсәтер? Шуннан да тәҗрибә бар, бу илләрнең тәҗрибәсе бар, әмма ләкин ул безнең өчен әле яңалык, яңа механизм. Аны әле кеше дә аңламый һәм шушы системага кертергә кеше белән эшләү мөһим. Һәм менә сез сайлаган шушы темада ул бик мөһим, чөнки моны кешеләрнең аңлаулары бик кирәк. Һәм менә гади генә мисал шушы Сбербанк формасында алар хәзер бик тыгыз эшли башладылар үзебезнең мәчетләребез белән һәм шушы система белән. Хәзерге вакытта тик мәчетләр зур предприятиеләр белән эшләгән халәттә аларга садака бирү яки бүтән форматта инде хәзер акчаны реаль акча буларак кешедән алып бирү дигән нәрсә юк. Ул счетлары белән ул күчерелә, билгеле алар налогтан азат ителгәннәр. Шуның белән бергә әгәр инде шушы ислам кануннарына туры килгән счетна мәчет ача икән, ниндидер предприятие аңа күчерү инде күпкә җиңелрәк була. Һәм хәтта аның белән генә түгел, хәзер күбез беләбез инде QR-кодлар белән эшлибез. Хәтта мәчет шушы QR-кодны куйган чакта да ул инде ике арадагы эшчәнлекне күпкә җиңеләйтәчәк. Мәрҗани мәчетен монда үрнәк китереп буладыр. Сез бу эшне инде башлап җибәрдегез, Мансур хәзрәт. Шулаймы, юкмы? Шулай, менә мин өстәп әйтәсем килә Әләтнә Кевичнең сүзләренә. Шуннан да кешегә аңлату кирәк. Кеше бүгенге көндә әле гади халык күбрәк халык белми, аңламый. Менә бу ислам банкингы, ислам финансларны бүгенге көндә күп кеше менә процентка кермим, бу риба, бу харам нәрсәләр процентка алмыйм, хәтта акчасын банкка да кертми. Ястык астында әбиләрбез, менә Булатов әфәнде әйтте, әбиләрбез китерер иде аны. Әбиләре, бабайларыбыз... Чөнки аларның авызлары пеште бик күп тапкырлар. Ну, анысы бу сәясәт аларга кермим, әмма ләкин риба, бу процент дигән нәрсә. Банкка сдавать итәсен икән акчаны, анда процент өстәп тора. Ул процентка яшәргә ярамый. Ул процентны кулланырга ярамый. Ә менә ислам банкилары булганда, халык агынатсан, ислам банкилары анда ул акчаны эшли. Ул акчаны эшли, һәм сиңа елына анда акча кайта, дивидендлар кайта анда. Менә шул ислам банкасына кертсә, анда акча булачак, акча тотылачак. Өйдә сакламый. Идән астында. Сезнең тәҗрибәгә Мәрҗани мәчетендә вакф системасы дигән дә бит әле күренеш бар иде. Сез ничек эшлисез, һәм аның чагылышы бар? Без вакф системасы мин бик күп өйрәндем, укыдым, карадым нәрсә, әмма ләкин кызганычка каршы безнең Россиябездә ул әле тормышка ашмаган. Ул институт вакф у нас әле юк. Хәтта Бөек Октябрь революциясеннән хәтле ул булды. Ул бар иде бездә. Менә безнең тәҗрибәне караганда Мәрҗанидә без Ин беренче 90-нчы елларда ачтык бер хәләл ризык кибетен, анда хәләл итәр, кылбасалар сата торган хәләл ризыклар. Аннан ул барышта эшләп киткәч, аннан соң без бер ашхана ачтык шул акчага, ягъни акча булмаганда акча банкта алу 1%, банктан алмадык. Менә шул кибетнең акчасына кафе ачылды. Аннан соң шул кибет белән кафенең акчасына мәдрәсә төзелде. Шәкертләр алды. Шәкертләрне тәэмин иттек. Хөкүмәттән дә кешеләрдән беренче кафе ачар өчен дә бит бу кирәк. Беренче кафе ачмады, башта кибет ачты. Кибет ачар өчен. Кибетне алдык, анда бит хуҗалыклар бар. Ул үзенең итен коязда әйтергә белми, колхоз базарына китерәме, миңа китергәч, саткач акчасын ала. То есть мен аны сатып алмадым. Менә шул вакыт ул миңа китте, ышаныч монда бар бит. Мусульман, ул миңа китер үзен кибетле итләрен, кылбасаларын, башка әйберләрен китереп, саткач акчасын алды. Менә шулай эшләшләр. Бу мин менә аңлап бетермим әле дә. Бу
безнең булган банклар эчендә тагын мондый әйбер булачакмы? Эксперимент тормышка ашырылачакмы? Ничегрәк була инде ул? Аерым банклар төзеләчәкме? Ничегрәк? Вакыф ул банкларга аның нәрсәләре юк инде. Катнашы юк. Вакыф ул кеше. Юк, мин хәзер гомумән ислам банкингы турында әйтәм. Бу үзебезнең булган банклар кысаларында эшләнәчәкме? Булган банкка интеграцияләнәчәк. Интеграция булачакмы бу? Әлбәттә, ике төрле юл бар. Беренче юл инде, менә Ринат абый да әйтеп үткәнчә инде, Франциядә, Британияда нәрсәләр ачтылар, тәрәзә дип атала инде. Ислам финансы буенча исламның шәригатьләренә туры килгән эшләү. Менә бу беренче төрле. Аннан соң инде берничә елдан соң инде яңа банклар ачу мөмкинчелеге була инде. Баштан шулай башлап китәсез. Икенче юлын әйтмичә торыгыз, моны без рекламадан соң белербез, ярыймы? Ярар. Ислам банкинга темасы, шуннан да монда сорау артыннан сорау туып тора. Без бер сорауга җавап кына алабыз кебек, ләкин әлеге сорау тагы да катлаулырак сорауны тудыра. Менә сөйләшә башлаган идек без ислам банкингының ике төрле җәеле усулын. Мөмкин булса дәвам итегез әле. Икенче төрлесе инде беренче төрледән карап иренгәннән соң инде анда инде ислам нигезләренә нигезләнеп яңа банклар ачу системасы барлыкка килә инде. Бу икенчесе инде. Беренчесе инде шул булган банкларда тәрәзәләр, окошка дип атала инде. Ләкин бүгенге реалиялар ул тәрәзәләр, әйе, тәрәзәләр. Кушып җибәрсәм бераз булса, бу канун язуында мин дә катнашкан идем. Шуңа әйтәм, бу канун буенча бу 4 регионда гына булган банклар яки бу 4 региондагы федераль банкларның тәрәзәләре яки филиаллары була торган банклар гына катнаша ала. Кем катнаша дигәндә? Теге Мәскәүдәге бер банк булса яки Сибирьдәге бер банк булса, ул катнаша алмый. Әгәр дә Татарстанда аның филиалы юк. Әгәр дә Татарстанда яки Чечняда яки Дагыстанда яки Башкортстанда үзенең филиалын яки тәрәзәсен ачса, ул вакытта ул катнаша ала ул экспериментта. Ләкин асылда менә шул 4 региондагы булган оешмалар гына, банк оешмалары катнаша ала. Менә мин дилетант фикере генә монда яңартып карыйм әлеме? Банк дибез, риба дибез. Менә шул риба белән шөгыльләнгән банктан бер тармагы ислам банкы булып, мин мөселман кешесе әлеге банкның хезмәтләрен куллану никадәр шәригатькә туры килә. Бу бер никадәр әле мин аңлап бетерми торган бер күренеш. Шуңа күрә шәригат ягыннан җавап биреп карагыз әле. Бу мөмкинме соң? Биредә әлбәттә экспертлардан аның шушы юнәлештәге җавапны алырга кирәк. Бездә Аллага шөкер дини нәзарәттә специалистлар бар. Биредә чакырылган кунаклар арасында специалистлар бар. Специалистлар арасында бу юнәлешне караучы булдымы дигән сорау килеп чыга. Ул әйбергә ул продуктка бәя бирүче булдымы дигән сорау килеп чыга. Шуңа карата монда банкка кайтыпмы, анда башка юнәлешне карапмы, вакыфмы, халалмы булсын, монда һәр берсенең үзенең юнәлеше теге ак сызык белән язып куйган шәригатьтә. Мисал өчен, шулук әйтелгән шушы проект, сез әйткән проект, 25 миллион Россиядә яшәүче бар. Мусульманлар бар. Аларда зур потенциал бар. Бу потенциалны ничек юллама, ничек алып барырга, ничек дөрес итеп эшләргә дигән шушы проектны тудырдылар һәм мен уйлыйм, бу 2 ел эчендә шул проектны дәвам иткәннән соң безнең узган ел Дубайда, Галфутта халал аш җитештерү юнәлешендә бер ИАК дигән җитәкчесе белән танышып, мин дим Татарстанга, Казанга килегез, бездә Казан форумуза, ул әйтә, без 11 ел элек булган идек. Сезгә дә исламский банкның юнәлешендә эш күрсәткән идек, ләкин кануннарны алыштырырга кирәк. Хәзер бу Аллага шөкер 11 елдан соң тормышка ашырылды. Аллага шөкер, булдырып була. Ашырылып бара. Ләкин бу юнәлештә специалистлардан сорарга кирәк. Ансыз монда булмас. Гомумән менә карагыз әле. Булдырырбыз аны. Ислам банкингында булдырырбыз, чөнки безнең потенциал зур Татарстанның. Әмма ихтыяҗ бармы соң? Эшмәкәрләр ягыннан ихтыяҗ бармы бүген? Эшмәкәрләр ягыннан күп чыганда. Эшмәкәрләр ягыннан ихтыяҗ бар. Бу беренчедән Менә бу ислам банкинга законы эксперименты кабул ителгәч, менә эш эшендә безнең компанияга 4 федераль компания мөрәҗәгать иттеләр аларның системаларын халал рәвешкә китерү өчен.
әле пока безнең сөйләшү процессы бара алар белән. Ну, һәм менә бу бизнес эшмәкәрләр арасыннан да шулай ук бара бик күп сораулар бу мәсьәлә буенча. Без ислам банкингын ничек развиваться иткәнен, ничек үскәнен карасак, без аны карый алабыз хәләл комитеттан, шул хәләл продуктлардан. 20 ел элек хәләлнең нәрсә икәнен белә идек икән. Күбез безнең Татарстан кешеләре хәләл дигән шул тавык, димәк хәләл. Шушка ул харам. Хәзер инде хәләл индустрия белән таныш бер никадәр. Хәзер безнең икенче диндәге кешеләр дә хәләлнең нәрсә икәнен беләләр. Шадыш бар. Шул компаниялар 5%-тан башлаган компаниялар бүгенге көндә 100% хәләл чыгаралар. Бүгенге көндә 20 ел узды. Монда да безнең моны булдыру өчен вакыт кирәк. Монда инде миңа калса шик юк, ихтыяҗ бар. Чөнки мөселман эшмәкәрләре елдан ел арта, аларның махсус төркемнәре, махсус оешмалары бар. Һәм гомумән алганда бүген Татарстанда хәләл стандарты ул һәр яклап, ризык ягыннан гына түгел, хезмәт күрсәтү ягыннан да җәйлә. Ләкин икенче сорау килеп туа. Без бит кадрлар, белгечләр дигән сорау күтәрдек һәм рәисебезнең юлламасында да шу сорау туды. Белгечләр, алар бармы? Аларны ничек әзерләргә? Алар ул ихтыяҗ булыр, әмма белгечләр булмаса бит үсеш тә булмаячак. Әлбәттә инде ихтыяҗ бар. Маратның сүзенә генә кушып әйтәсе килә. Кичә генә әле миңа рус милләтеннән булган кеше, диндә булмаган, ул да минди хәләл буенча үземнең компанияны алып барасы килә ди, булыш әле дип мине чакырган иде. Анарга хәтле тагын бер шулай рус кешесе минди хәләл белән бик кызыгам ди, әйдә өйрәнәсе килә дип әйтә. Мөселманнар гына түгел, хәтта ки руслар да аның белән бик кызыгалар инде. Инде кадр алар нәрсә артыннан куа? Алар инде күбрәк инде исламның нәрсәгә кирәксең ул сезгә дип сорадым да инде, монда ди гаделлек ди. Шуның хәтле ди, гаделсез ди. Ислам шуның хәтле, мәтен бу Аллаһ Тәгаләдән булу сәбәпле гадел. Без моны уйлап чыгарган, шәригать кануннарын без уйлап чыгармадык. Аллаһ Тәгалә аны безгә биргән, шуның өчен без аның белән эшләү сәбәпле ул гаделлек дип мине дә аңлаттым инде аларга. Аның сәбәбе бар, әгәр мисал өчен дөньяви күләмендә карасак, беренче урында США булса, икенче урында Индия, өченче урында Россия килеп чыга. Бу халал ризыкларны чит илләргә чыгарудан бүгенге көнгә. Шуңа карата специалистлар белән кушылам. Бүгенге көнгә ул, мин уйлыйм, якын арада ВВП булган җирлектә дә бер үзенең билгесен күрсәтәчәк иншалла. Ислам банкингы белгечләре турында без сорау күтәргән идек. Менә кадрлар әзерләү буенча шуннан да алар менә булган инде финансистлар, бәлки берәр курслар гына үтеп бу эш белән таныш. Яисә мөселман кешесе булу зарурмы бу ишракта? Әлбәттә, кадрларны әзерләү буенча бу бик әһәмиятле сорау һәм бик кирәкле инде. Безнең инде КФУда, әлхәмдүлилләһ, мин дә укып чыктым, инде анда әзерлиләр инде ислам кадрларын. Риода да шулай ук әзерлиләр. Безнең инде үзебезнең дә төрле роликлар бар инде, 5 минутлык, 3 минутлык инде төрле курслар яздыручылар да күп инде. Әлбәттә, бу бөтенесе әзерлекне алып бара торган юнәлешләр. Хәзер алар бик нык күбәеп китте. Ни өчен дигәндә, менә бу нәрсәгә керәләр. Менә быел да инде шул КФУда 15 бюджет урынын бирделәр инде ислам финансы направлениясе буенча. Халыкара дәрәҗәгә чыксак, чөнки без беләбез, дөньяви банк өлкәсендә анда белемне халыкара дәрәҗәдә арттыралар. Бездә үзебез белән генә шикләнеп калмаячакбыз инде. Чыгару мөмкинлеге бармы? Ул IOFI стандартларына килсәк, мисал өчен, Булат хәзрәт үзе дә бик зур белгеч. Дини нәзарәттә, мин хаталанмасам, 4 специалист бар. Бездә Татарстанда шулаймы? 4 специалист бар. Татарстанда башка җирдә юк. Мисал өчен, бу уже международный стандартларга, IOFI дигән стандартларга туры килә торган банкта нинди хәләл юнәлешләр эшләп алып барырга мөмкинчелеге тудыру дигән. Менә ислам банкингы тулы канлы эшләр өчен безгә никадәр вакыт кирәк булачак? Барып чыкса, минем уем буенча Татарстанда эшмәкәрләр белән дә эшлибез, аннары мондагы булган шул теге ислам банкингның теге урысча әйткәндә прообразы инде теге башы булган эшләргә катнашкан идем. Эшмәкәр ягыннан ихтияҗлык бар. Бездә хәзер 1-2 елда менә ул күрсәтәчәк аның теге экономикада булган проценты. Мин күбрәк уйлыйм да шул Кавказ якларында ул күбрәк теге артачак, ләкин безнең Татарстанда да Аллаһка шөкер ул ихтияҗлык бар. Менә бу 2 елдан соң без күрәчәк, без бер
1, 2, 3 зур банк калачак. Ул бөтенесе, алар бит бөтенесе карый керемгә. Керем булса, рентабельность дигән нәрсә булса, алар эшләячәкләр. Әгәр дә алар күрәләр икән, бу базар дип әйтимме, бу. Менә ничек инде, менә сез берегез әйтә гаделлек ди, икенчегез әйтә керем ди. Менә моның балансы. Керем белән Гаделлек керем. Мисал гына китерим. Бер кеше чыга базарга. Берсе урлап алып кайта әйберне, икенчесе сәүдә итеп алып кайта әйберне. Берсе ярамый торган юл белән керемне алып кайтты, икенчесе гаделлек юлы белән товарны сатып алды, аны китерде, яхшылыгын, начар якларын аңлатты, сатты, сезгә хезмәтен күрсәтте. Булатның сүзеңә дәвам итеп әйтәсем килә. Ипотека турында әйтик. Ипотеканы гади процентлар белән алып була. Ләкин банкта хәзер хәләл ипотека дигән бар. Хәләл ипотека квартираны син аласың, ләкин аннан инде банкның хезмәтләре шул суммага кергән була. Ягъни син риваны процентна түләмисең. Ягъни син шәригать алдында инде тулы рәвештә эшлисең. Һәм сезнең иң беренче соравыгыз булды, ничә Татарстан дигән. Татарстан менә бу яктан да Россия ислам дөньясы форумы бездә уза. Бүтән регионнарда тырышып карадылар, шушы форматны алырга башта ул Казан форум булып узды, Россия ислам дөньясы булып узды. Һәм менә 130 килешү булды менә майда узган безнең форумда. Һәм әйтергә кирәк, 85 илдән вәкилләр килделәр. 15 мең кеше катнашты. Һәм менә шушында булган очрашу һәм дә хәзерге без геосәясәтне үзебездә күрәбез. Безнең белән инде ислам дөньясы эшли. Ислам дөньясы безнең дусларыбыз әйләнделәр. Һәм менә шушы системаны без үзебездә кертсәк, иншалла, безнең дусларыбыз тагын да артачак һәм инде капиталлар да артачак безгә кирәк. Менә карагыз әле, хәләл ипотекага кирип киткән без икән, без бер тапшыруда моны яңгыраткан идек инде, икенче тапкыр яңгыратабыз. Мисал буларак, без мәсәлән ипотеканы алабыз гади банктан, дөньяви банктан, без аның процентларын беләбез, күпме түләгән беләбез. Без алабыз мәсәлән хәләл ипотека дибез инде, анда ничек? Анда сиңа юк, шулай ук түгел. Анда квадратлар үсә икән. Юк, башка нәрсә, сез башка нәрсә турысында әйтәсез. Biz реклама итергә ярамый бит инде теге. Әйтмик инде. Квадратлар үскән саен синең квартираңа да. Алай түгел, аның 2 төрле юлы бар. 2 төрле. Бер юлы банк сатып ала да, фатирны сезгә рассрочка белән билгеле өстәмә белән сезгә сата. Сез беләсез. Сез аны математика ягыннан процентыннан санап аласыз. Ул җиңел. Аның бер плюсы бар. Теге яхшы якларын әйтик, начар яклары Һәр бер кешегә начар ягы бар, өстәмә. Теге мин 5 миллионлык квартирага 7 миллион төләшәк 5 елда, я 7 елда, я нишәдер елда. Ул анысын аңлыйбыз. Ләкин кайсы ягы яхшы? Әгәр дә сезнең теге штраф пени дигән нәрсәләр юк банкта. Сезнең бәя билгеле. Сез аны тизрәк түлисезме, озаграк түлисезме, аның бәясе билгеле. Әйе, банк хупламый сезне озаграк түләвегезне. Ләкин менә бу квадратный метрлар турысында сөйләгәндә, ул башка Менә аңлатып китегәл тамашачыларга. Мәсәлән, менә шул квадраты үскән саен, ул да банкка банклар анда эшләмәй, башка нәрсә. Ул аның фатирның бәясе әҗәте үсә. Менә шундый. Юк, мондый банклар менә без андай ишрак булды, Ансын аңлыйм, ул башка бу хәләл стандартка килми, туры килми. Бу безнең стандартка туры килми. Димәк, хәләл булган әйберне дә мин кат тикшергә кирәк дигән сүз. Шулай. Менә базарда бүтән хәләл әйбер ул хәләл дигән сүз түгел. Башка милләттәге, башка диндәге булган кешеләр базарда күп электән инде. Хәзерге вакытта инде алай андый нәрсәләр әзәйде. Башка милләттәге кешеләр килеп безгә хәләл дип саталар. Без сорый башлыйбыз. Илгәре шулай бит инде теге. Татарча түгел, урысча. Абзый, сез аңлыйсызмы нәрсә ул хәләл? Әйе, бу дуңгыз түгел. Юк, хәләл нәрсә ул? Ну, хәләл инде, хәләл. Булды, шуның белән бетте. Андый кешегә үзләре дә аңлап бетермиләр. Үзләре дә аңлап, алар сатырга кирәк. Алар хәләл булгач кыйммәтрәк була. Шуңа шулай итә торган. Тизрәк сатыла. Хәләл әйбер ул тизрәк сатыла. Шуның өчен дә инде безнең АЮФИның стандарты буенча инде һәрбер нәрсәдә банкта, һәрбер финанс оешмасында булырга тиеш аудит тикшереп тора торган. Бу хәләл буенча барамы, юкмы? Без уңай фикер йөртик. Боз кузгалды. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Әйе, бетте.